Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген без Татар информ матбугат үзәгендә көрәш буенча дөнья чемпионаты нәтиҗәләренә багышланган матбугат конференциясе уздырабыз. Безнең кунакларыбыз белән таныштырам. Рөстәм Хасаншин, Россия көрәш федерациясенең матбугат хезмәте җитәкчесе, Фәрит Шәйхетдинов, Россия җыелма командасының баш тренеры һәм Азат Нурмөхәммәтов, көрәш буенча 2018 елгы дөнья чемпионы. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Инде билгеле булганча, көрәш буенча чемпионат 16 июнь көнне Саба районы Мингәр авылында узды. Һәм беренче сорау Рөстәм сезгә булыр. Менә бу чемпионатны уздыру ни дәрәҗәдә башкарылды дип саныйсыз инде хәзер нәтиҗәләр чыгарганда? Һәм нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде? Иң беренче мәртәбә гафу үтенергә мәҗбүр булам, чөнки безнең Равил Ильич Нагуманов төрле хәлләр аркасында бүгенге конференцияга килә алмады. Шуңа күрә гафу итегез зинһар. Ләкин ниндидер сорауларга җавап бирермен дип ышанам, бер диалог корырбыз дип ышанам. Әлегә чемпионат безнең Аллага шөкер 16 июнь көнне узды. Иң безнең курыккан нәрсә ул погода иде, һава торышы. Яңгыр явы, яңгыр явы төрле һава торышының үзгәрүе безгә бик кыен булыр дип уйлаган идек, ләкин Аллага шөкер бернинди яңгырсыз, бер нәрсәсез узып китте, кояшлы көн булды. Барысы да расписание буенча бернинди дә үзгәрешләр кертергә туры килмәде. Барлык катнашучылар исеменнән әйтә алам, алар белән сөйләшүдән соң, алар белән диалог кырганнан соң, алар барысы да шатландылар, бик ошады аларга урыны да. Әлбәттә, шушы матур Сабан туе да, Мингәр Сабан туенда булулар аларга ниндидер үзенчә бер развлечение дип әйтимез, үзенчә бер национальный достояниены күрү булды. Бигрәк тә США, Болгария, Румыния спортчылар белән сөйләшкәннән соң алар бик шатланып калдылар. Шунысын әйтә алам. Спорт ягыннан исә бернинди проблемаларсыз узды, Аллага шөкер. Ниндидер әлбәттә ниндидер кыенлыклар бар. Шушы кыенлыкларны без күздә тотып, икенче елга ала берсә, тагын да зуррак, тагы да төплерәк итеп ясарга ышанабыз. Киләсе елга ала берсә чемпионат узачак дип ышанып калабыз. Әлегә аның датасы билгеле түгел, ләкин булырга тиеш дип ышанып калабыз. Бу чемпионатны, менә шушы футбол буенча дөнья чемпионаты көннәренә туры китерүнең бер сәбәбе бар иде. Чөнки көрәш федерациясының беләбез, көрәшне олимпия спорты төрү итү хыялы бар. Һәм менә бу уңайдан нинди дә булса килешүләргә килә алдыгызмы? Башка ил вәкилләре белән. Менә бу юнәлештә алга таба эшчәнлек ничек алып барылачак? Олимпияга таба, Олимпия уеннарына таба юл нинди булачак? Безнең әлбәттә руководство әйтүенчә, шундый цель бар, Олимпия уеннарына керү. Алар әйткәнчә инде һәм конференцияларда да әйткәнчә, икәнебезчә 70 төрле илләрдә безнең спорт белән шөгыльләнергә тиешләр, 4 континент булырга тиеш. Шушы цельга без барабыз, әлбәттә. Чемпионатта булган барлык илләрдә дә безнең представительстволар әлегә юк, ләкин күбесендә инде бар. Бигрәк тә менә Румыниядә бик көчле оешма, Болгариядә әлбәттә көрәш буенча бик көчле оешма. Һәм төрле башка илләрдә дә менә США белән әйткәнемчә, алар белән дә сөйләшүләр барды. Огайо штатының Борьба федерациясының президенты булды безнең ниләрдә чемпионатта, ул анда судействода да катнашты, һәм представитель буларак та булды. Алар белән дә сөйләшү барды, һәм төрле илләр белән сөйләшүләр бара. Шушы цельга омтылабыз. Шулай дип уйлыйм. Бу киләсе елларда дип түгел, 10 еллыклар, 20 еллыклар турында сөйләшә әлбәттә. Шушы вакытларда җитербез дип ышанам. Рәхмәт, Фәрит әфәнде, сезгә сораум. Менә көрәш буенча җыелма командасының һәр егете диярлек менә бу чемпионатта дөнья чемпионы исемен алды. Ягъни һәр категориядә безнең Россия җыелма командасы егетләре җиңеп чыкты. Бу җиңүне тәэмин иткән факторлар турында сорыйсы килә сезне. Сәбәпләре нәрсәдә менә бу җиңүнең? Рәхим итегез. Бер генә була инде. Тырышлык. Башка командалар тырышмаган дип әйтеп булмый. Хәзерләнеп, үзегез беләсез, безнең бу көрәш, безнең үзебезнең татар халкының 1000 елдан килеп,
өзіміздің ата бабалардан традиционный өзіміздің күрәшші біз әгерде енді біз шошы чемпионатта жеңіп шыға алмаған болсақ біздің езімізге қызыллық келген болар деп ойлаймын енді. Әмма ләкин қорыққаны бірлер болды. Міне бірінші күн ғана қалған уақытта, бір 5 күннен қалғанда Егаян Игор біздің 65 килограммда күрәшші біз жарақат алды, қабырғасын ауырттырды. Мұнда бізге шалтыратты. Келу мәселесі менің шек астында мен жарақат алдым деп. Нарын екінші күнін яңадан оңылан силашканнан соң біз ойладық, ол өзі дайынды, екінші күні мен азырақ жеңілері болып кетті деп, леченияларға жүріп, бір күн соңырақ келіп, біздің міне шол аның жарақат алуы бізді қорқытқан еді. Әмма ләкин ол біздің күрәшші біз бек нық жігіт болып шықты, ауыртуына қарамастан, шошы бәйгіде күндәшләрін бек мотор иттеріп жеңе алды. Аның ауырлығын ішінен өзігіне біле тұрғандар деймін. Шулай да қойса ил командалары айрықша күчлі еді, сіздің қарашқа. Har vaqtdagıcha endi bizning bu yaqin chetillarimiz, musulmon illarimiz endi Ozarbayjon, Turkmaniston, Qirg'iziston komandalari bilan shulay istaldi bizga yangilik deb aytsan da bo'la endi Moldova komandasidan ish yigit shusha bizning dunyo birinchiligida prizli o'rinlarga kira oldilar. Birinchidan, ikkinchidan Moldova komandasining kurashchisi Igor degan kurashchi 75 kilogramda bizning eng yaxshi kurashlarning birisi sanalgan Rahmatullin Albertga bek naq qarshilik ko'rsatildi. Birinchi minutlarda ul olg'a chiqdi, 1-0 o'tib bordi, 1-1 bo'ldi. Hisob 2-1 Moldova kurashchisi foydasına bo'ldi. Ammo lekin bizning Rahmatullin bek tajribali kurashchi, ul endi 5 tapqir Rossiya chempioni, yashida 30ni o'zib bora o'zini qo'lga olib, shunday kuchli kurashchini jeng oldi. Nega deb aytam, kuchli kurashchi deb Moldova kurashchisi bizning ol 3 tapqir Bilbao kurashi bo'yicha dunyo chempioni bo'lib hisoblanadi. Ham ul bek naq kurasha, grek-rim kurashi bilan shu arada g'ana mana Yevropa chempionatidan qaytib bizning bu dunyo birchiligine kelgan yigit. Mana bu chempionatni nidir tecrübe oluşu uğruna deb aytib bulamam. Mesela siz başka illerden kelgan komandalarning çıkışlarını qorab, alarını beyelep, özünüz üçün nidir yanga olumlar topa oldыңызмы? Sizden tecrübe toplagan kişiler buldu mu? Mine siz dürüst aytasiz. Tecrübe her vakitte da özünden kendisini alara gerek. El alagına tugul mine bu birinchilik alımından biratna biz jiyinlar jiyganıyıq. Şu vakitte da mine bizning işe sabitinde bizning Tatarstanlıqı hem Başkırstan jigitleri Mariyada bizning radamında bizning arada jirilerin bizning kırışalar. Ama lekin mine Yegayan Igor şuluq ol özetimen ülkesinden ana mine biz jiyinda gördük. Ol başqaçarak primler alımlar kullanal. Çünkü ol grim kırışından kelgen yigit birinchiden, ikkinchidan bizning Tatarstanlarga xas olmagan usullarını bile. Amina endi chetillere kelsek, чынлап та аларның көбісі Bilbao kırışından birinchidan, anda Bilbao kırışında ayırım özünün alımları var. Mesela yanbaş atı alımları alarda köbürek. Onlar endi şu Moldova Igor köbek yigitler özlerinin başka türlü sportlarıyla, olimpiya vidi sportlarıyla kırışkanlık bilen onların kırış alımları, usulları köp türlü aktivitesi kile. Şuna göre bizge gelecekte daimi rəvişdə şu yarışlar, Avropa birinçilikləri, Aziya birinçilikləri, dünya birinçilikləri ötkərilib tarsa, bizge kavuşki xaytamində көңілерек те булар иде. Көндәшләрен көчле булса, җиңүнең дә тәме аның тәмнәрәк булыр дип өметләнеп калабыз.
Мин исәбезне онлайннан караучы коллегаларның исләренә төшерәм. Әгәр дә сорауларыгыз бар икән, безгә 7 927 037 91 10 номеры белән WhatsApp-ка яза аласыз сорауларыгызны. 7 927 037 91 10. Һәм инде сорау Азатка. Азат, без сезне инде бик бәхетле шәхес дип күз алдына китерәбез, чөнки туган якта, туган җирдә һәм милли спорт төрендә дөнья чемпионы исемен алдыгыз. Менә сезнең хис кичерешләр турында беләсе килә. Әлбәттә, хис кичерешләр инде бик яхшы гына була. Дөрестән дә Саба районы, гомумән инде Теләче районы, шул яклар минем туган ягым, Татарстан гына түгел, именно шул төбәк. Шуңа күрә бу көрәшкәндә үзенә тагын да җаваплылык өсти. Көрәш моментында инде мин бер тапкыр әйттем дә, монда җиңүдән бигрәк җиңелергә ярамый дигән уй башта җирде. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, минем бик күп дусларым, бик күп райондашлар, бик күп кешеләр, именно үземнең болельщикларым килгән иде. Алар алдында көрәшкәч, алардан да җиңеп чыккач, мин шат һәм бәхетле. Менә бу чемпионаттан соң кайбер журналистлар көндәшләрнең бик көчле булмавы турында яздылар. Сез килешәсезме бу сүз белән? Ягъни җиңәргә җиңел булды дип яздылар. Юк, андый сүз белән килешеп булмый инде ул. Беләсезме нәрсә? Әлбәттә, менә әйттеләр, мин үзем санамадым 40 илдән килгәннәр дип, әйме? Мин ул көрәшчеләрнең күбесе белән аралашырга туры килде. Келемгә чыкканчы да. Алар барысы да көрәшчеләр. Аларның һәрберсенең үзләренең милли көрәшләре бар. Һәм безнең көрәшләребез шуның кадәр бер-берсенә якын, бик якын. Әлбәттә, инде менә хәзер классик көрәшне генә карасак та, грек-рим көрәшен һәм билбаулы көрәшләрне. Булар бит инде икесе бөтенләй ике төр, берсе олимпия төрө, берсе милли төр, әйме? Булар икесе дәгән карап торышка бик чит көрәш шикелле. Инде көрәшче өчен карасаң, ул бик ошаган бер-берсенә. Бу очракта әле сүз бара. Менә шул таджик, киргиз, казах, үзбәк һәм башка милләтләрнең аларның көрәшләре безнең көрәшнең игезәге шикелле. Анда менә 100 килограммда бик көчле көндәшләр. Мәсәлән, беренче тапкыр дөнья чемпионы Молдовадан килгән, Молдован фамилиялы көрәшче. Ул беренче кулда очып калды. Аны кем җиңде? Казакъстаннан килгән көрәшче, шулай ук беренче тапкыр дөнья чемпионы, Казакъстаннан атказанган спорт остасы. Безнең весларда да шул ук. Безнең мин үзбәк белән көрәштем, соңгы һәм таджик белән көрәшкәннәрне искә алсаң, алар бит бөтен яктан әзер, алар бөтен инде дөнья чемпионатларында катнашу тәҗрибәсенә ия. Ләкин инде безнең үзебезнең әзерлегебез әзерлек дөрестән дә бик көчле булды, яшерен батырын түгел. Мин булай итеп бер ярышка әзерләнгәнем юк. Татарстан чемпионатлары бик көчле уза, Россия уза. Ләкин булай итеп безнең әзерләнгән бер дә булмады. Инде ул теге дөрес ашаудан, инде ул врач сопровождениесе белән, массажист белән, инде үзебезнең тренер Фарид Саудович, безнең главный тренер Россиянең. Без 3 ай, 4 ай гомумән шушының белән яшәдек дип әйтергә кирәк. Һәм менә шу шайберләр безне җиңүгә китерде. Азат, сез бит әле дөнья чемпионы булганчы ук Казан көрәш мәктәбен җитәкли идегез. Һәм әле дә сез аның директоры. Хәзер инде менә бу көрәш мәктәбенең директоры дөнья чемпионы, димәк, көрәш мәктәбенең дә дәрәҗәсе бермә-бер үсте дигән сүз. Һәм әлбәттә менә бу чемпионатны күзәтеп барган егетләр, аларның әти-әниләре балаларын көрәшкә бирергә телидер. Ничә яшьтән, менә хәзер кыскача гына мөмкин булса, малайларны ничә яшьтән көрәшкә бирергә була? Һәм Казан көрәш мәктәбендә менә бу кабул итү кайчан башкарыла? Гомумән спорт мәктәбендә балаларны көрәштән, инде федераль стандартлар буенча 10 яшьтән кабул ителергә тиеш. 10 яшьтән 18 яшькә кадәр, ләкин инде без күреп торабыз, бөтен күп төрләрдә дә ранний специализация дигән әйбер бара. Алдан инде менә ниндидер көрәш секцияларына, дәүләт секцияларына йөри башлаганчы кешеләр балаларын
менә подготовительный курс шикелле алданрак биреп, алданрак аларның ниндидер сәләтләрен ача, аларны акробатик яктан, аларны гимнастика ягыннан һәм башка физик яктан әзерли. Шуңа күрә инде менә безнең дворецта Акбарс көрәш сараенда клуб эшләп килә. Менә Фарис Сулейнович сезнең каршыда ул әле Россия җыелма командасының төп тренерыннан баш тренерынан гына кала, әле ул шушы клуб белән җитәкчелек итә. Анда шулай ук көрәш бар. Балаларны 8 яшьтән, 7 яшьтән алалар, шулай бит Фарис Сулейнович. Ул инде безнең дәүләт структурасында булган спорт мәктәбенә шушы яшь балаларны әзерләү максатын куя. Бу беренчедән. Икенче максат тагын безнең бер бик кызык әйбер бар. Менә әгәр дә без әйтсәк, спорт мәктәбендә 10 яшьтән генә алабыз дип утырсак, безнең кырыйда гына безнең айкидолар йөри, каратистлар йөри. Алар акча төләп укый торган мәктәпкә 5 яшьтән алабыз ди. Шул бала 5 яшьтән каратага йөри башлаган баланы яңадан 10 яшьтә көрәшкә китереп кара син. Ул юк дигән сүз. Кешене югалтабыз дигән сүз. Ул көрәшчене. Әлбәттә ул карате, ул мәсәлән инде мин карате дип булган әйтәм. Ушу булсын, кемде булсын, алар бик теге коммерческий булгач, аларның максатлары юк дөнья чемпионы ясау буенча, бүтән әйберләр буенча, әйме? Кеше баласын анда илтә, берничә елдан алып китергә мөмкин, я соңрак, я 10 яшькә кадәр физкультура кебек шөгыльләнә, я 15 яшькә кадәр. Ләкин бит балага яңадан бер тапкыр йөри башлаган балага аңлатып булмый. Шуңа күрә безнең ранний специализация ул инде балаларыбызны алдан ук көрәшкә настраивать, алдан ук көрәшкә кертү өчен дә кирәк. Һәм инде менә бу чемпионаттан соң көрәшнең дәрәҗәсе, көрәшнең популярлыгы тагын да артыр дип ышанасызмы сез? Инде бәлки күзәтеләдер дә инде. Әлбәттә, бу бит чемпионат, ул инде чемпионатта ниндидер конкретный фамилиялар җиңү белән генә әһәмиятле түгел. Аның иң зур әһәмияте ул менә беренче чиратта инде ул безнең спортивный составляющий әйтергә кирәк, шулай бит. Любой спорт төренең үсеше өчен анда гарантиялы булган ярышлар булырга тиеш. Ул дөнья чемпионатлары, ул ил чемпионаты, ул региональный чемпионатлар. Шулай ук шушы чемпионатларның нәтиҗәсе буенча спортсменнарга бирергә тиеш спорт остасына кандидат, спорт остасы, халыкара категорияле спорт остасы һәм башка әйберләр, исемнәр. Шулай ук аның тренерына бирергә тиеш. Шулай ук шушы нәтиҗәләрдән чыгып спорт мәктәпләре эшен оештыра. Әгәр дә син көрәш мәктәбендә, мәсәлән, Тюмень өлкәсендә отделение ачып куеп, синең балаң Россиядә урын ала алмый икән, я тагын бүтән ярышлар булмый икән, аның мәгънәсе юк. Тренерга да юк мәгънәсе. Ул шундый чемпионатларда җиңә алмый икән үзенең укучысы, хәтта әзер булып та. Беренче чиратта бу чемпионат инде иң төп функциясе шушы. Ул аны үтәде, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә менә карагыз, 4 Татарстанның 4 регион көрәшчеләре дөнья чемпионы булды. Моның кайчан булганы бар, бер кайчан булган юк, шулай бит. Менә 2005 елда берәү иде Чувашиядән. Икенче функциясе аның әлбәттә инде ул социаль функция дип әйтергә кирәк. Без бит инде Мингәр Сабантуенда көрәшнең теге өстәге өлешен генә, айсбергның өстен генә күрдек дип әйтергә кирәк. Көрәшкәннәрен генә, аңа кадәр аның килүен, оештыру дәрәҗәсе, аларны каршы алу, аларга теге мероприятиеләр тәкъдим итү, ул бөтенесе иң югары дәрәҗәдә дип уйлыйм, оештырылган иде. Федерация ягыннан, шуңа күрә федерация бик зур рәхмәт. Без бер-беребез белән аралашып, чит ил көрәшчеләре белән тәҗрибә уртаклашып, дуслашып, шул ук яктан без әле спортсменнар, шулай ук федерациялар, һәр федерация бер-берсе белән контактларны җайлап, менә бит аның иң мөһим роле, шулай бит. Аннан соң тамашачыга тәкъдим итә алу. Ул бит тоже зур әйбер. Тамашачыга дөрес итеп аны бирә алу. Шуңа күрә миңа калса инде ул үзенең функциясын бу чемпионат 200% үтәде. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар. Степ китәм. Ярым Азатның әйткәнне, Азат әйткән бөтен условиялар булалар шул вакытта гына тренерларга да ул менә даими рәвештә чемпионат
Dünya birinçiliklere Европа birinçi ötüp targan vaqıttagına bizden şuşu USK diye atalaydı. USK bola, şol vaqıtda indi trenerlarga da, şol sportçularga da anan mesela mene bu dünya birinçiliği atkan için sport bizden birinci çempionlarımızga halkara klaslı sport stası degan haberler birlege tiyiş. Birinci yıl eretten şuşu dünya birinçiliği ötelse şol vaqıtda indi bizden yekler o dereceni alalar. Рахмет. Коллегалар, эгер суроолоруңуз болсо, рахим этиңиз. Онлайндан кароочу коллегалар бизге WhatsApp аша жазып ала. Мүмкін Рузилия Мухаммадова, Татаринформ. Сурау Рүстемге, менә бу ел ул чемпионатта күпме журналист булды һәм күпме саның чит илдән, и күпме тамашачы карады, ниндидер бер уртача саннар бармы? Тамашачылар ягыннан якынча 40 мең тамашачы булды дип, Мингәрдә үзендә булды дип, шундый саннар бар. Журналистлар ягыннан, матбугат ягыннан безнең төп максат ул әлбәттә халыкара журналистлар һәм Россия күләм журналистлар. Ул төп санны хәзер әйтә алмыйм, чөнки төп санны дөрес әйткәндә төп санны әйтә алмыйм. Шуңа күрә төрле илләрдә булмадымы ниндидер? Аккредитация белән безнең шундый хәл булып чыкты. Без аны бүлештек коллегалар белән, әлбәттә башка журналистлар белән, пресс-центрыбызның эшләүчеләре белән. Шуңа күрә мин шушы сорауга җавап бирә алмыйм, гафу үтенәм. Дөресен әйткәндә белмим. Кайсы журналистлар икәнен әйтә алам, кайсы илләрдән, төрле илләрдән, әлбәттә FIFA аккредитациясе буенча журналистлар килде. Безнең шулай ук достижение дип әйтеп була. Матч ТВ телеканалы белән бик тесно взаимодействуем. Матч ТВ телеканалында новостной эфирында 1 минутлык сюжет булды безнең көрәш буенча, көрәш дөнья чемпионаты турында. Һәм әлбәттә матч наш спорт дигән каналда безнең 26 минутлык передача бара. Көрәш буенча, көрәш турында сөйли торган, төп көрәш турында шушы передачаны без Казанда төшереп, шунда җибәрдек. Анда әле безнең 1 ай ул барачак, повторлар белән премьерасы булды аның менә дөнья чемпионаты алдыннан гына. Исә өстим менә Мәйдан телеканалы күрсәтте онлайн, менә бу чемпионатны һәм Татаринформда онлайн күрсәтте. Журналистларның яктыртуыннан сез канәгатьме? Ишле дәрәҗәдә яктыртылдымы? Әлеге вакытта безнең максат тора дөнья күләм алып бару. Мәсәлән, минем конкретно задача булган иде дөнья күләм журналистлар белән аралашу һәм Россия күләм журналистлар белән аралашу. Әлбәттә, инде бүгенгесе көндә цель булырга тиеш зуррак. Әлбәттә, безнең руководствода күбрәк сорый. Канәгать булырга ярамыйдыр дип уйлыйм. Чөнки күбрәккә омтылырга кирәк. Менә бүгенге көндә әйтә алам, шушы чемпионатка куелган задача безнең Россия күләм каналлар иде. Россия күләм менә безнең Матч ТВ белән взаимодействие бик әйбәт кенә булды. Һәм дөнья күләм каналлар, ул безнең Discovery каналы килде безгә. Әлегә чыкмаган ул передача Испания вәкилләре килеп, шушы безнең көрәш турында отдельный документальный фильм ясады. Менә шушы безнең бер максатларыбызның берсе иде. Алар килделәр. Без аларга бөтен материал булган үзебезнең материалларны биреп, алар үзләре төшереп, әлеге көндә менә әзерләнә шушы фильм. Шушы фильм чыккач, ниндидер менән төп нәтиҗә булыр дип ышанабыз, шушы якка омтылдык. Шушы цельгә безнең омтылган цельләргә нәтиҗә буларак ирештек дип ышанам. Тан кайсы ил журналистлары белән аралаштыгыз шәхсән үзегез? Шәхсән үзем Чемпионатка килгән журналистлар. Австралия журналистлары белән аралаштык, алар белән дә Австралия дип Австралия журналистлары, Япония журналистлары белән шәхсән үзем аралаштым. Һәм алар тагын кемнәр белән? Польша журналистлары белән бик әйбәт кенә аралаштык. Төрлечә булды, анда аралашырга да бик вакыт юк иде дип әйтә алам, чөнки безнең шушы организацион моментларда бик күп булды. Шушы дөнья чемпионатын беренче тапкыр ачык мәйданда үткәрү, ул үзешә бер вызов дип әйтеп була. Һәм шушы организацион моментларда да мин дә катнаштым. Степ китеген бездә менә безгә дә моннан бер атналык чыкканнар Германия журналистлары, Берлин телевидение каналының журналисты Рафаэль дигән кеше менә кичә менә Азат Нурмөхәммәтов белән очрашып сөйләштеләр. Бүген безнең Акбарш Крәс сараена килеп, үзенең интервьюын алып китәргә теләк белдерде. Без каршы килмәдек инде. Бүген менә шундый очрашуда була. Алар бик миңа да
телефоннан да кызык кына сораулар бирде, бик кызыксынды. Бу көрәш сезнекеме, татарныкымы, күптәнгеме, каян килеп чыккан? Әле менә телефоннан да ул бик төпченеп, матур иттереп, урысчасын сөйләп, матур иттереп безне кызыксынды. Менә бүген безнең тагын шундый кызык кына очрашу көтә. Һәм инде минем Рөстәм сезгә үтенечем бар, коллега буларак, менә бу чит илләрдә чыккан материаллар белән безне дә таныштырып барсагыз, ягъни журналистларны дип әйтәм инде. Пресс-релиз ашамы, бездә карап, күзәтеп, бездә хәбәрләр язар идек бу хакта. Ярый, килештек. Тагын сорауларыгыз бармы, коллегалар? Бу сорау Азатка. Микрофон эшләми, Рузилә. Киләчәктә шушы көрәшне менә Казанда ниндидер менә бу футбол буенча дөнья чемпионы аналог буларак күз алдына китереп шундый фан зоналар белән менә шундый зур иттереп махсус аның өчен журналистлар чакыртып үткәрелү мөмкин дип саныйсыңмы? Күпмедер елдан шушы әйбергә барып җитә алабызмы без? Әлбәттә җитә алабыз дип уйлыйм, рәхмәт сорауга. Мин гомумән андый үземнең хыялларымда бернинди дә шикләр куймыйм, дөресен әйткәндә. Нигә булмаска? Нәрсәсе бар аның? Нигә булмаска? Шул 40 ил килгән бит инде, шулай бит. Әгәр дә безнең алдагы бер 5-10 ел эчендә шушы илләрдә федерациялар ачылып, анда көрәшчеләр тәрбияләү җайга салына икән, нигә бу әйбер булмаска? Аңа без җирак бара кирәк түгел. Иң мөһиманы дөрес итеп планлаштырырга, дөрес итеп эшне алып барырга, әлбәттә ул теге объем сорый торган әйбер, шулай бит. Миңа калса, әгәр дә дөрес итеп оештырылып һәм шул максат куелса, аны эшләргә була. Нияттән тора бит. Һәм инде менә Фәрит әфәнде, сез дә шушы чемпионат узган нәтиҗәләрдән чыгып, нинди теләкләр җиткерәсегез килә? Бәлки сезнең дә инде хыялларыгыз бардыр. Менә мин әйтәсем килә инде шушы безнең үзебезнең татарча көрәше безне дөнья күләм ярышты үткәрә алгач, безгә бик зур горурлык хисләре уята. Миндә беренчедән, икенчедән әйтәсем килә, андый эшләрне башкарып чыгарсын, бер генә кеше андый берне башкарып чыга алмый. Шуңа күрә бу бик зур коллективның безнең федерацияларыбыз, гомумән әйтәм инде безнең Татарстан федерациясе, Россия федерациясе, халык ара федерациябызның да зур эше министрлыкларыбызның, Татарстан җитәкчеләренең булышлыклары белән, әмма тагын да күбрәк басым әйтәсем килә, шушы менә җиде калган безнең дөнья чемпионнарыбызның шәхсән тренерлары, һәрбер көрәшченең беренче тренеры була, аларның барысына да шушындый зур көч түгеп, шушы дәрәҗәгә шушындый көрәшчеләрне әзерләй алган өчен аларга да мин үземнең зур рәхмәтемне белдерер идем. Өметләнеп калам инде киләчәктә безнең татарча көрәшебез шушы уровеньнан төшмәс, тагын да Рөстәм әйтеп киткәнчә Олимпия уеннарына китереп чыгып алсак, әйбәт булыр дип өметләнеп калабыз. Амин, шулай булсын. Рузилә. Афытызны без мәдәниятне язганда, фестивальләр уздырганда әйтик, бюджет турында сорыйбыз, чемпионат турында сүз барганда бюджет турында сорау бирү урынлымы? Ниндидер бер саннар әйтә аласызмы сез? Шу сорау иде. Сорау Рөстәм сезгә. Бу сорауны без үзебезнең руководствога җиткерә алабыз һәм сезне алар белән әлбәттә связьда тота алабыз. Әлегә үзебез буларак, специалистлар буларак шушы сорауга җавап бирә алмыйбыз дип уйлыйм. Тагын бармы сораулар? Киләсе фестиваль, киләсе чемпионат Мингәрдә булачакмы? Аның урыны билгелеме? Әллә башка җирдәме? Әлегә официаль рәвештә билгеле түгел, ләкин ышанабыз Мингәрдә булыр дип, чөнки быелны шулай итеп әйбәт итеп уздырганнан соң инде шушы ышанулар бик көчле. Икенче елда да Мингәрдә узар дип ышанабыз. Башка сораулар булмаса, матбугат конференция мөмкин Азат. Менә форсаттан файдаланып, бөтен үзебезнең көрәшче егетләр исеменнән шушы чемпионатта катнашкан үзебезнең тренерларыбызга, безне әзерләгән Фәрсүнч сезгә, һәрберебезнең үзебезнең тренерларга, безгә битараф булмаган тамашачыларга, журналистларга, оештыручыларга, инде шәхсән персонально бөтен Россия һәм халыкара көрәш федерациясе җитәкчесе Җәүдәт абый Миннәхметовка зур
рәхмәтебезне җиткерәбез. Чөнки мин инде менә шипши татар малае буларак безнең үзебезнең мәдәниятебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, спортыбызны дөньяга танытканда, халыкара мәйданга чыгарганда, бердәм эшләгәндә, бер-беребезгә ярдәмләшеп, бер-беребез белән бер йодрык булып эшләгәндә генә ниндидер алга таба уңыш турында сөйләшү мөмкин дип уйлыйм. Шулай ук менә бюджет дип әйттегез. Гомумән халыкның традицияларын, халкыбызның гореф-гадәтләрен, аның милли асыл-ташларын күрсәткәндә, гомумән бюджет дигән әйберне мин аңлап бетерә алмыйм. Ул бәясез ул әйберләр. Раз инде безнең менә җитәкчеләребезнең башында шушындый направление бар икән, алар аны аңлап, алар аңа акчаларын, вакытларын сарыф итәргә мөмкинчелек тапканнар икән, без инде көрәшчеләр булсынмы, тренерлар булсынмы, журналистлар, халык, тамашачылар, без бары тик поддержать итәргә тиеш һәм бердәм булып спортсмен, тамашачы, СМИ, көрәшче, тренерга аермыйча бердәм булып, бер көч булып барырга тиеш. Менә бу миңа калса безнең иң мөһим җиңү булачак алга таба. Аннан соң инде уйларга була Олимпиаданың да, башка әйберендә. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт коллегалар, рәхмәт хөрмәтле кунаклар, килгәнегез өчен тагын бер тапкыр сезне җиңүегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Кызлар, рәхмәт.